Исәмесез пәндішәмбі яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люцианат Фольна таныштырам. Бүген безнең программада. Парламентның 6-нчы чакырылыш эшчәнлегенә Татарстан рәисе бәя бирде. Слаженная работа парламента, исполнительной власти, муниципальной власти – это тот результат, который имеет республика. Вам аплодисменты и большое спасибо. Бүгенге йомгаклау сессиясеннән Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. БРИКС илләренең гадәттән тыш хәлләр министрлары тәҗрибә туплай. Казансу елгасында өйрәнүләр үтте. Әлеге өйрәнүләрдә 50 кеше җәлеп ителде һәм шулай 15 техника кулланылды. Суга сикергән кешеләрне вертолет ярдәмендә коткардылар. Коткаручыларның осталыгын Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Казан югары уку йорты студентларының яшәү шартлары яхшырам. Җиһазландырдык яңадан бөтенләй кухняларына. Универсиада авылындагы циклендерелгән йортларны Рания Абдрахманова күреп кайтты. Бүген Дәүләт Советы депутатлары парламент сезонын төгәлләде. Әлеге утырыш 6-нчы чакырылыш өчен ахыргысы иде. Халык ышанычлыларының 5 еллык эшчәнлегенә бәяне Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов бирде. Ул бу чакырылыш депутатларына пандемия, СВО, илгә куелган чикләүләр барышында эшләргә, республика алдында торган бурычларны хәл итәргә туры килде диде. Татарстан тәкъдим иткән кануннарның кайберләре федераль үзәктә яклау тапмавын әйтте. Моның өчен даими эшләргә кирәклеген искәртте. 5 елда 556 закон кабул ителгән. Яртысыннан артыгы федераль законнар үзгәрү сәбәпле республика кануннарына үзгәреш кертүгә бәйле. Парламент утырышыннан Фәйрүзә Мәҗитова. Дәүләт Советының 55-нче утырышы 6-нчы чакырылыш депутатлар өчен ахыргысы иде. Залда гадәттәгечә рәсми мөхит хөкем сөрә. Әмма бүген хатын-кыз депутатлар аерылып торды. Күрәсең, алдан сөйләшеп бер төсле алсу күлмәкләрдән килгәннәр. Сессиянең көн тәртибендә 26 мәсьәлә. Парламентның 5 еллык эшчәнлегенә нәтиҗәне беренче булып Татарстан рәисе ясады. Период работы Государственного Совета 6-го созыва без преувеличения можно назвать особенным. За прошедшие 5 лет всем нам приходилось решать задачи в новых условиях. Мы благодарны президенту России Владимиру Владимировичу Путину и правительству за поддержку в этот непростой период. Несмотря на все вызовы, Татарстан продолжает свое устойчивое социально-экономическое развитие. В республике ведется планомерная работа по импортозамещению и обеспечению технологического суверенитета страны. 6-нчы чакырылыш депутатлар республика конституциясына үзгәреш кертте, муниципаль хакимият реформасын башлады, патриотик тәрбия, республика территориясының чикләрен билгеләүгә кагылышлы кануннар кабул итте, диде Рөстәм Миңнеханов. 7-нче чакырылышка сайланучы яңа составкара шундый ук активлык теләде. Слаженная работа парламента, исполнительной власти, муниципальной власти – это тот результат, который имеет республика. Вам аплодисменты и большое спасибо. Спасибо большое, Рустам Нургалиевич. Мы хотим также вас поблагодарить за высокую оценку деятельности нашего депутатского корпуса. Рөстәм Миңнеханов кайбер депутатларга дәүләт бүләкләре тапшырды. Законлык һәм хокук тәртибе комитеты рәисе Шакир Ягудин Татарстан алдындагы казанышлары өчен орден медаленә, Римма Ратникова белән Николай Рыбушкин ТАССРның 100 еллыгы медаленә лаек булдылар. Бүләкләр тапшырылды. Спасибо. 5 елда 556 закон кабул ителгән. Канун чыгарудан тыш депутатлар СВОга һәм хәрби хезмәткә китүчеләрнең гаиләләренә ярдәм итү хәрәкәтенә кушылды. Россиянең яңа территорияләренә гуманитар йөк озата баралар. 2 депутат СВОда катнаша. Соңгы 5 елда депутатларга халыктан мөрәҗәгатьләр күп килә башлаган. Действенным механизмом взаимодействия депутатского корпуса с населением явились обращения граждан, наказы избирателей. 76 817 обращений рассмотрены. Запомните эту цифру. 76 817 обращений. Это на 23% больше, чем в предыдущем 5-м созыве. Безнең төп вазифабыз федерализм ушакларга, федерализм өчен сугышырга һәм менә безнең республика мөстәкыйль республика буларак, ул бит менә күрәсез үсә, ул бергәләп эшләп республика тавышын Рәсәйдә дә ишетергә тиешләр. Еллар үтә,
Тормышта үзгәреш аңарга конституция ул бит шундый документ, аңарга да үзгәреш кертерлек. Шул ук вакытта менә безнең беренче президентыбыз Минтимер Шәрипович Шәймиев вакытында кабул ителгән конституция аның төп нигезле халык өчен кирәкле маддәләре сакланып калды. Дәүләт советында күпчелекне тәшкил иткән Бердәм Россия фракциясе эшчәнлегенә нәтиҗә ясадылар. Бүген депутатлар Татарстан премьер-министры урынбасары вазифасына Фәнил Әхлиуллинны раслады. Ул Татарстанның шефлыкка алган шәһәрләре Лисичанск белән Рубежныйда элемтәләрне ныгыту белән шөгыльләнәчәк. Фәнил Әнвәрович имеет большой опыт практической организационной работы. Фәнил Әнвәр улының дәүләт хакимиятендә хезмәт тәҗрибәсе зур. Бик күп мәсьәләләр аның җаваплылыгында иде. Республиканың җир һәм милек мөнәсәбәтләре һәм башкалар. Бүген дәүләт советы халыкка үз хезмәтләрен көчләп тагучы аниматорларга карата административ җаваплылык кертте. Киләсе елның мартыннан күп катлы йортларда урнашкан туклану урыннарында төнлә алкоголь сатуны тыйдылар. Бу мөмкинлекне рестораннар өчен генә калдыралар. Шулай ук мәйданы 1000 квадрат метрдан зуррак булган офислар сәүдә үзәкләре өчен кадастр бәясеннән чыгып салым түләтә башлаячаклар. Моңарчы ул салымны тагын да зуррак офислар гына түли иде. Будут вопросы и нарекания, в том числе от предпринимателей, но живем в непростое время, все должны быть как один, плечом к плечу и понимать ту нагрузку, которая есть в том числе на бюджет Республики Татарстан. Мәгариф системасының үсеше турында министр Илсур Хадиуллин чыгыш ясый. Быел бердәм дәүләт имтиханнарының уртача баллары илдәге күрсәткечтән югарырак булган. 361 укучы 100 балл җыйган. БДИ белем күрсәткече түгел дип министрга каршы чыгучылар да булды. КПР фракциясе вәкилләре чыгыш ясады. Фәрит Мөхәммәтшин дә аларны хуплый. И по ЕГЭ очень много вопросов. Заучивание идет автоматическое, знаете, как стихотворение предмета, без вникания даже в глубину этих предметов. Так выступают депутаты Государственной Думы, так, значит, был доклад построенный министр образования, он тоже об этом признался и сказал, что это требует изменений. Мәгариф министрыннан БДИны татарча бирү мөмкинлеген һәм татар теленнән бердәм республика имтиханын тапшыручыларга өстәмә баллар турында да сорадылар. Татар телендә имтихан бирә икән укучылар. Аларга югары уку йортына керткәндә 5-7 балл истәп булмыймы? Татар теленнән имтихан биргән икән, укырга кирәк тели икән, безнең югары уку йортлары аны исәпкә алалар. Абылай, егене без татарча бирә алмыйбыз, ул безнең русча бирелә. Тел мәсьәләсен күтәргәндә милли җанлы депутатлар ялкынлы чыгышка күчә. Сүз арты сүз бәхәскә кереп китә. Бүген хәтта микрофонны сүндерүгә кадәр барып җитте. 10 ел эчендә миллион татар юкка чыкты, татар телен югалтучылар тагын да күбрәк. Без булай барса, менә шушы демократия шартларында 10-20 елда гомән телебезне югалтабыз, телне югалту инде ул милләтне югалту дигән сүз. Менә уйлап карагыз, 9-нчы сыйныфны бетергәннән соң безнең быел татар телен бирүчеләрнең саны 1570-ка артты. Узганга караганда, димәк, азмы күпме үсеш бар 9-дан соң. 11-дән соң әллә ни үсеш юк. Шуңа күрә алга таба бергәләп эшләргә тиешбез дип уйлыйм. Рахмат, отключите микрофон, полемику прошу. Отключите микрофон, РКЛ. Ну, дискуссия в Акрми. Туган телне укыту, туган телдә имтихан бирүгә кагылышлы хәл ителмәгән мәсьәләләр калды ди депутатлар. Аларны хәл итү моннан соң килгән состав җилкәсенә төшәчәк. Парламентның 6-нчы чакырылыш депутатлары башлаган эшне киләсе сезонда яңа сайлап куелган депутатлар дәвам итәчәк. Дүшәмбедән депутатлар җәйге ялга китә, сайлау 8 сентябрьгә билгеләнгән. Һәр чакырылыш азагында дәүләт советы депутатлары истәлеккә фотога төшә. Бүген дә ул традициягә тугры калдылар. Фәйрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа гасыр каналы. Камытомагы районындагы кичәге авиахәлакәттә исән калган ир бүген дә авыр хәлдә. Бу хакта Сәламәтлек саклау министрлыгында хәбәр иттеләр. Аның аяк-куллары сынган, үпкәсе җәрәхәтләнгән. РКБ табиблары кичә бүген беренче операция ясаган. Хәзер пациент реанимациядә ята. Хәлен тәүлек әйләнәсе табиблар күзәтеп тора. Бу иратка 48 яшь кичә ул гаиләсе белән самолетта экскурсияга чыккан була. Очкыш хәлакәткә очрый, хатыны белән баласы үлә. Казан-Оренбург трассасында пышы бәрдергәннәр. Җанвар автомобильләр йөри торган юлга кинәт килеп чыккан. Башта ул йөк машинасы астына эләгә, аны каршы якка алып ата. Анда исә пышының өстенә җиңел машина килеп керә. Автомобиль юл кырыена төшеп капланган. Анда утырган 28 яшьлек йөкле хатын-кыз һәм аның 2 сабыйна зыян килгән. Алар балалар канафеендә булган, шунлыктан исән кала. Тиешле ярдәм күрсәтелгәннән соң аларны өйләренә җибәргәннәр.
Бүгін Qozan Холқыт құтқарушылар қатнашындағы холығы райыны үрәнөлердің шақиты болды. Олар көз алдында шәһәр үзәгендә машинаға ут қопты. Qozan суйылғасында 2 судны бәрілішті. Татарстан құтқарушылары БРИКС илләрінің рәттен тышхәлләр министрлары қаршында имтихан тұта. Беларусь, Кытай, Эфиопия, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Мисыр белгечләре безнең тәҗрибәне өйрәнә, заманча коткару техникасы белән таныша. Алар Qozanга Россиянең рәттән тыш хәлләр министры Александр Куренков җитәкчелегендә үткән киңәшмәгә килде. Илдар Сафиуллин репортажы. Елгада 2 судны бәрелешә, берсенә ут каба, ягулыгы суга ага башлый. Гадәттән тыш хәл ярдан 500 метр ераклыкта килеп чыга. Судныдагы хезмәткәрләр суга сикерә. Коткаручылар бүген үзләренең һөнәри осталыкларын Qozan су елгасында күрсәтә. Монда легенда буенча судныга ут капкан. Коткаручылар тиз арада берничә төркем булып, кимәләр белән килеп җитәләр һәм көчле басым белән су сиптерә башлыйлар. Хәлне көчле җил тагын да катлауландыра, инде ярның менә бу ягында күргәнебезчә ашыгыч ярдәм хезмәткәрләре судагы зыян күрүчләрне алып чыкканны көтеп торалар. Шул арада гадәттән тыш хәл булган урынга вертолет килеп җитә. Коткаручыларның десант төркеме ярдәм кулы сузу өчен һава техникасыннан суга сикерә. Әлеге өйрәнүләрдә 50 кеше җәлеп ителде һәм шулай 15 техника кулланылды. Многофункциональный пожарно-спасательный катер «Лидер 12 ПМ» һәм шулай пожарно-спасательный катер «КС» ярдәмендә туктаттык әлеге удны һәм шулай суга сикергән кешеләрне вертолет ярдәмендә коткардылар. Кешеләр гомерен саклап калу белән бер рәттән судныдан агучы ягулык елгага таралмасын өчен гадәттән тыш хәл булган урынны махсус җайланма белән уратып алалар. Бу өйрәнүләр Татарстан коткаручылары өчен җитди имтихан. Аларның судагы һәр алымын БРИКС илләренең гадәттән тыш хәлләр министрлары бинокль белән күзәтеп тора. Коткаручылар катнашындагы төрле чараларда булганым бар иде, ә менә аларның суда эшләвен беренче тапкыр күзәтүем. Утка каршы бик оста көрәшәләр. Бу безнең өчен һичшиксез зур тәҗрибә булачак. Это уже 5-я встреча глав чрезвычайных ведомств стран БРИКС. Бу БРИКС илләре гадәттән тыш хәлләр министрларының 5-нче тапкыр очрашуы. Быел Иран, Сәгуд Гарәбстаны, Эфиопия, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре һәм Мисыр белгечләре дә килде. Без алар белән кизү тору хезмәте, табигатьтәге бәла-казаларны булдырмауда мониторинг системасы буенча хезмәттәшлек итәргә әзер. Бик булыша, бик ярдәм итә. 1000 еллык мәйданда заманча техникаларны тәкъдим итәләр. Теләсә нинди юлдан уза торган Урал, биек биналарга менү өчен кулланыла торган узын баскычлы КАМАЗлар һәм квадроцикллар бар монда. Болотлар буенча үтеп, урманнарда буенча йөртеп, икеш белән теге карда, например, йөр булмаса, каян кирип, благодаря бу вездеход белән без кире алабыз. Тамбов белгечләре янгын сүндерүчеләрнең тын юлларын саклый торган җайланма уйлап тапкан. Алар башта Германия һәм Бөек Британияда җитештерелүче детальләр кулланса, хәзер аларның Чистай һәм Qozanda чыгарылучы күпкә сыйфатлыракларын файдалана. Специалисты Казанского завода. Qozandагы белгечләр безгә кирәкле булган бик ышанычлы детальләр ясый. Иң мөһиме, алар салкыннарга да чыдам. 50 градуска кадәр суыкларда кулланып була. Ә чит илникләр таяк кебек шартлап сына иде. Менә бу эшләнмәне Иннополис белгечләре уйлап тапкан. Аның ярдәмендә коткаручылар арасында тотрыклы элемтә урнаштыралар һәм халыкка тиз арада мәгълүмат җиткерәләр. Россиядә аңа тиңнәр юк. Развернутый, показывает взаимодействие только у нас. Пожарные приступают к блокированию двери автомобиля. Заманча техник һәм технологияларның ничек кулланылуын да күрсәтәләр. Менә аварийга юлыккан машина коткаручылар роль белән утыргыч арасына кысылып калган йөртүчене чыгара. Кеше гомерен саклап калу өчен санаулы минутлар эчендә автомобильне тулысынча диярлек сүтәргә туры килде. Куелган максат үтәлә. БРИКС илләренең гадәттән тыш хәлләр министрлары 2 көн барган җыелыштан соң үз тәкъдимнәрен кертеп, уртак хезмәттәшлек турындагы Qozan декларациясын раслады. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Быелның октябрендә Qozan БРИКС илләре саммитын кабул итәчәк. Катнашучыларның бер өлешен башкала кунакханәләренә, бер өлешен универсиада авылына урнаштырачаклар. Андагы 18 йортта саммит әгъзалары яшәячәк. Студентлар 2 ай, сентябрь һәм октябрьдә өйләреннән торып онлайн белем алачак яки практика узачак. КФУга алар ноябрь башында кайтырга тиеш. Күбесе өр-яңа шартларда яшәячәк, чөнки хәзер универсиада авылында 3 корпусны ремонтладылар. Аш һәм юыну бүлмәләре тулысы яңартылган, йокы бүлмәләрендә косметик ремонт ясалган. Бүген үзгәрешләрне Рания Абдрахманова күреп кайтты. Бүген секендә инде бу 16-нчы тулай торак. Монда безнең 320 студент яши. Менә ишек алдына тотынып, менә бу бөтен плиткалардан тотын, яңадан бөтенесе монда төзекләндерде.
Универсиада авылындагы бу йортларга төзелгәннән бирле ремонт ясалмаган була. Быел федераль программага кертеп, 3 йортны тулысынча төзекләндергәннәр. Килеп керүгә бөтенләй карасагыз, менә бөтен стеналар бөтенләй яңалап буялган. Потолоклар менә полностью светильникларны бөтенсен яңадан үзгәртеп ясап куйдык. Ремонт 1000 кеше яшәячәк бүлмәләргә кагылган. Бу бүлмәдә мебельләр калды шулай ук. Без монда җиһазландырылган иде бу бүлмәләр. Менә стеналар буялды. Универсиада авылында 9000-нән артык кеше тора. Шуларның 4000-гә якыны чит илдән. Ихтиёр Бәхтияров Үзбәкстаннан психология институтында укый. Универсиада авылында яши. Я с первого курса живу в деревне Универсиада. Миңа тулайтрак беренче елны ошады. Монда яшәргә хыяллана идем. Ул бит тыштан да шундый матур, зәвыклы, ремонтка кадәр дә яхшы иде. Аны ясагач монда тагын да рәхәтрәк. Бүлмәләрдәге җиһазлар үз урынында калган, ремонт кирәк булганнарын төзекләндергәннәр. Тәрәзәләрдә элек жалюзи торса, хәзер яңа чаршаулар эленгән. Аш бүлмәсен тулысынча яңартканнар. Был от студентов запрос, чтобы было как можно больше, потому что проживает в комнате 2, 3, 4 человека, больше мест для хранения, для того, чтобы вот кастрюльки хранить. Уже живу как бы здесь 3-й год. Монда инде 3 ел яшим, бүлмәләрдә өстәл, урындык, ятак, киштә һәм шкафлар бар иде. Алар калган, диварларны буяганнар, алар һәр катта төрле. Элек төс бежевый иде, хәзер башка төскә буядылар. Мебельләрне ремонтладылар. Хәзер яхшырак булды. Студентларның юыну бүлмәсе тулысынча диярлек үзгәргән. Мисал өчен менә монда элек плитәләр ак төстә, аста ванна булган. Студентлар сорауы буенча ваннаны алып, аның урынына душ кабинасы урнаштырганнар. Җайланмалар һәм җиһазлар барысы да алыштырылган. Шулай ук моңа кадәр менә монда мисал өчен сабын кую өчен шушындый савыт кына торса, студентлар сорауы буенча кирәк-яраклар өчен менә мондый зур шкаф урнаштырылган. КФУның 31 тулай торагы бар. Программа буенча 6-сын төзекләндергәннәр. Ремонт вакытында аларда яшәүче егет-кызларны башка корпусларга күчереп торганнар. У нас был план проведения ремонтных работ. Башта ремонтның планын төзедек. Шул вакытта һәр студентка төзекләндерү вакытында университет тулай торакларындагы башка буш урыннар тәкъдим ителде. Моның өчен өстәмә килешү төзелде. Ремонт беткәч, алар үз бүлмәләренә кайтты. Переселялись, с ними заключалось дополнительное соглашение именно на время проведения ремонтных работ. БРИКС саммиты көннәрендә дә шулай булачак. Универсиада авылындагы 18 йортта чит ил кунаклары яшәячәк. Ул чорда студентлар онлайн укытыла. Университетка алар ноябрьдә киләчәк, ягъни җәйге ялга туган якларына кайтып китүчеләргә тагын 2 айга анда калу мөмкинлеге бар. Безнең бит инде хәзер 31 августка хәзер студентлар янында яшиләр. Без алар һәрберсендә калачак. Кемгә безнең уку инде хәзер 1 ноябрьдән башлана. Шуңа күрә ул вакытта студентлар кемнең практика, кемдер инде кайткан була, кемдер инде сама. Менә дөресен әйткәндә, хәзер кемнең теләге бар калырга, кемнең бар шундый ихтияҗ, кем кайтып китә алмый. Алар буенча без списоклар төзелгән хәзер. Алар эшләнгән. Бүген секендә урыннар бар, спискта әле кешеләр ул урыннарга җитәрлек кеше дә юк әле бүген секендә. Хәзер ремонт КФУның студентлар шәһәрчеге дип аталган башка корпусларында бара. Ул Гадел Кутуй, Кызыл позиция урамындагы тулай тораклар. Көзгә кадәр аларда эшне тәмамлап, торак кирәк студентларны Универсиада авылыннан шунда урнаштырып торачаклар. Рания Абдрахманова, Альбина Минаева, Яңа гасыр каналы. Бүген Ментимир Шәймиев Владимир Шевченко белән очрашты. Республиканың социаль-икътисади мөмкинлеген ныгытуга зур өлеш керткәне өчен дәүләт киңәшчесе аңа ТССРның 100 еллыгы медален тапшырды. Владимир Шевченко 90-нчы елларда Россия президентының протокол хезмәте белән идарә итә. Шуннан соң ил башлыгының киңәшчесе була. Контракт буенча хәрби хезмәткә барырга бер кешене чакырсаң, 100 мең сум акча биреләчәк. Бүгеннән республикада шундый акция гамәлгә керде. Кандидатларны теләге булган һәркем җәлеп итә ала. Дуслары, туганнары, хәрби комиссариат, хакимият һәм башка оешма хезмәткәрләре. Акциядә катнашучылар белән рәсми килешү төзелә. Моның өчен паспорт, ИНН, СНИЛС һәм банк реквизитлары кирәк. Акча кандидатның частька китү факты буенча түләнә. Тулырак мәгълүматны экранда күрсәтелгән телефон аша алырга була. Исегезгә төшерәбез, ай башында Татарстанда контракт төзеп хәрби хезмәткә китүчеләргә бер тапкыр бирелә торган сумма 1,5 миллион сумга кадәр арттырылды. Әлеге сумма республикадан 1,5 миллион 5 мең, оборона министрлыгыннан 195 мең һәм район шәһәрләрдән 300 мең сумнан җыела. Аны Россиянең һәр төбәгендә яшәүче кеше һәм чит ил гражданы безгә килеп имзалый ала. Моның өчен телефон аша гариза калдырырга, хәрби комиссариатка яки сайлау алып пунктына барырга кирәк. Татарстанда һәм Россиянең башка төбәкләрендә яшәүчеләр өчен телефон номеры 800-222-5900. Татарстанда яшәүчеләр өчен 117.
Келесі репортаж героя СВОға Яшел үзәннән киткен. Зеленый деген шортлы исемле хәрби узган ел контракт түзегән. Әтисе махсус операция зонасында ватан алдындагы бурычын үтәгәндә кызы да кешеләргә ярдәм итәргә булган. Медицина юнәлеше буенча укырга кергән. Позывной есть? Да, зеленый. Честь города. Зеленодольск. Элек җинаятьчеләрне эзләү бүлеге хезмәткәре бүген ил өчен хезмәт итүчеләр рәтендә. Зеленый деген шартлы исемле ир-ат 2014 елдан Донбасстагы хәрби бәрелешләрдә катнаша. Батырлыгы өчен дәүләт бүләкләренә ия. 2 ордена мужества и 3 отваги. Но честно заработано, не сидя в штабе, я их получил, а на боевых. Үзбәкстанда туса да язмышы аны Татарстанга китергән. 13 яшендә гаиләсе белән Яшел үзәнгә күченгән ул. Укый, армиядә хезмәт итә, соңрак районда эчке эшләр органнарына урнаша. Хәрби юлы Чечняда башлана, Донбасста дәвам итә. 2017 елда ул каты яраланган. Руку перебило, легкое, кишки. Улым шәрдәкләнгән иде. Үпкәмә, шәгеләремә зыян килде, тәнемә ядрә кереп бил турында калган иде. Санкт-Петербургның бик яхшы табиблары дәвалады. Аякка бастырдылар, әмма кулым тулысынча төзәлеп бетә алмады. Тернәкләне узгач кабат хәрби хезмәт. Узган ел исә ир-ат контракт төзегән. Хәзер ул 150-нче мотоукчылар дивизиясендә хәрби бурычын үти. Моның өчен аларны барлык кирәк-ярак белән тәэмин итәләр. Халык ярдәмен гел туеп торабыз ди ул. Контракт буенча хезмәт иткән өчен бирелә торган түләүләрдән гаиләсенә матди ярдәм күрсәтә икән. Свое беру, то, что мне удобно. С чем удобно воевать. Хәрби кирәк-яракны әйтик тепловизорларында үзем сатып алам. Миңа уңайлы булган әйберләрне. Бензинга да акча күп китә, калганын гаиләмә җибәрәм. Хәрбинең иң зур терәге гаиләсе аның ялга кайтканын һәрвакыт зарыгып көтә. Әтиләре яраланганнан соң кызлары медицина юнәлеше буенча укырга кергән. Аның үрнәгендә кешеләр өчен хезмәт итәргә телиләр. Дочка мне сказала, что это самая классная профессия, что спасать людей. Безнең сюжет герое да, аның хезмәттәшләре дә чын ватанпәрвәрләр. Кылган батырлыклары туган ил өчен. Надо выполнять задачи, есть долг, выполнить его и все. Гөлназмир Халилова, Алия Сабирова, Людмила Денисова, Михаил Коротков, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казан үзәгендә шәҗәрә бәйрәме үтте. Анда үз нәселе тарихын яхшы белгән, ата-бабалары мирасын һәм ядкәрләрен кадерләп саклаган гаиләләр катнаша. Араларында 14 буынга кадәрге нәсел тамырларын белүчеләр бар. Шәҗәрә бәйрәме яшьләрдә гаилә кыйммәтләренә ихтирам уятуда зур өлеш кертәде оештыручылар. Быел ватанпәрвәрлек тәрбиясенә дә игътибар арттырылган. Алар нәсел дәвамчылары, туганлык җипләрен саклаучылар, гаилә традицияләрен буыннан буынга тапшыручылар. Каюм Насыйри урамында бүген шәҗәрә бәйрәме. Һәркем аның тәрбияви әһәмиятен билгеләп үтә. Безнең гаиләдә нәселебезне белү ул бик мөһим. Мәсәлән, минем үземнең гаиләдә шәҗәрә ясау үзе бер традиция. Бәйрәмгә Минкиннар гаиләсенең беренче буын вәкиле килгән. Шәҗәрәләре 16-нчы гасырдан башлана. 14 буын туганы турында мәгълүмат барлаганнар. Нәсел агачларында атаклы мәгърифәтче Каюм Насыйри да урын ала. 2 шәҗәрә безне алып килдем. Гөлсәрия Кашапованың әнисе ягыннан нәселе укытучылар белән дан тоткан. Гомуми хезмәт стажлары 800 елдан артык. Ул безнең балаларыбызның киләчәге, балаларыбызның туганнары була икән, аларның димәк ярдәме һәм аларның таянышы була. Шәҗәрә бәйрәме иске татар бистәсендә 4-нче тапкыр үтте. Гаилә елында ул аерым мәгънәгә ия. Гаилә ул безнең җәмгыятьнең бит нигезе. Аннан соң без белергә тиеш. Өйләнешкән вакытта да нәселне, нинди нәселдән, кемне каян киләчәктә гаилә таза сау булсын дип. Балаларны ватанпәрвәрлек рухында тәрбияләү мөһим. Махсус мәйданчыкта Казан танк училищесы курсантлары кораллар һәм 2нче Бөтендөнья сугышына караган артефактлар турында сөйли. Киянтәләр белән су ташыйлар, таяк тартышып көч сынашалар. Фестивальдә балалар сабан туе да үтте. Рәсем ясау, чигү буенча остаханәләр оештырылган. Шаян ТВ тамашачыларының яраткан дәү әнисе күчтәнәч тапшыруын алып баручы Әлфинур Хисамиева балаларны кунакка дәште. Малай һәм кызлар милли бәйрәмебез сабан туй турында шигырь әзерләгән, Шаянга багышлап та язганнар. Мин Шаян ТВның яратып карыйм, миңа ошый кичке әкиятләр һәм Шаян балалар. Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін Ефек yolu ралли ярышының 7-ші күні еді. Әліге 3 спортшының көрсеткішлері бір дәрежеде. Бұл МАЗ машинасындағы Сергей Визович, КамАЗларда Дмитрий Сотников плен Эдуард Николаев экипажлары. Әліге біріншілік Белоруссия командасында. Олар бізнікілерден 5 секунд қағына олдарақ. Ярышның 6-шы этабы ойыруша қиын болған. Оның ұзынлығы 440 шақырым. Маршрут дауымында Сотников КамАЗы Визовичның МАЗы білен бір тезлікте барған. Әммә Татарстанлылар 2-ші орында qola. Ярыштан соң олар нәтижелерден қанағат болмауын айтты. Бүгінге шунды хабарлары да рекламадан соң хава тұрышы турындағы мәгълүматтан Рауф Шакиров таныштырыр. Мин сезнең сау булышам. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. 12 июльдә Камал театры 118-нче сезонын яба. Зәңгәршәл спектакле 150-нче тапкыр уйналачак. Ашыгыгыз, сезон ябылуга санаулы көннәр калды. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Долгожданное модное лето с 9 по 13 июля во Дворце спорта. Стильная одежда для дам, авторские шляпки, узбекский шелк, комфортная обувь и невероятная бижутерия. Для мужчин коллекция из Европы, летние новинки для детей, товары для молодости и красоты, качественные садовые инструменты. К столу рыба с Камчатки, свежая конина халяль, муромские разносолы, оливки из Греции, ижевские полуфабрикаты, вологодская продукция. Приходите всей семьей с 9 по 13 июля во Дворец спорта. Hürmetli qarindaşlar, Tatarstanlılar 26-cı Petrol Krashin Мәдәният Республика фестивале сезне unutulmazlıq his кичерешләр җыярга чакыра. 13 июль кичке сәгать 5-тә Мамадыш районы җире авылының Тырлау аланында сезне Петролга көтәбез. Открыт набор в Московский международный колледж цифровых технологий Академии ТОП в Казани. IT-образование на базе 9 и 11 классов. Запишитесь на собеседование прямо сейчас. Это вы подключились к спутниковому ТВ, телекарта по акции умножаем на 10 и сразу получили на счет в 10 раз больше первого платежа. И никаких фокусов. О телекарте и акции умножаем на 10 вы всегда узнаете на телекарта.тв. Подключай, в 10 раз больше получай. Казанда якты тәэсирләр өчен Бауман урамы 31-нче йортка кил. Тылсымлы урманны күрү, үтә күренмәле дөньяга чуму, сюрреалистик супермаркет. Булар барысы да дворец впечатлениедә. Золотая устрица поддержит ваше мужское здоровье, хорошее настроение и уверенность в себе. Золотая устрица. Капсулы мужской силы. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рауф Шакиров. Татарстанда киләсе тәүлектә салкын атмосфера фронты якынуы көтелә. Ә хәзер тулырак. Данил Мастердан күңеле эсләгән корпус җиһазларын җитештерү июль аенда 20% ташлама белән. Яңа кухня яки шкаф күпе турында хыялыгызны иртәгә калдырмагыз. Тулырак мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс Погода сервисы мәгълүматы буенча Орыша, Балтач, Яшел Үзәндә алмашынучан болытлы, ям-төшемсез. Көндез температура плюс 22-24, төнлә плюс 11-13 градус. Буа, Тәтеш, Чүпрәлдә аязучан болытлы, яңгырлар вәгъдә ителми. Көндез температура 23-24, төнлә 10-15 градус жылы. Мамадыш, Нурлат, Аксубайда аз болытлы, яңгыр көтелми. Көндез температура 22-23 градус, төнлә 13-14 градус жылы. Ярышаллы Актаныш Менделеевскийда болытлы, урыны белән явым-төшем. Температура 19-22, төнлә 12-14 градус жылы. Әлмәт, Бөгелмә, Баулыда температура көндез 18-22 градус, төнлә 14-16 градус. Монда да болытлы булачак, яңгырлар фаразлана. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә температура берничә градуска төшә. Зиядә көндез 23, төнлә 13 градус жылы. Алмашынучан болытлы, явым-төшемсез. Болгарда көндез 24 градус, төнлә 15 градус. Аязучан болытлы булачак, явым-төшем көтелми. Алабугада температура плюс 22 градус, көндез болытлы булачак, яңгыр көтелми, төнлә 14 градус жылы. Казанда алмашынучан болытлы, явым-төшемләр фаразланмый. Температура көндез 23 градус, төнлә 14 градус жылы.
Атмосфера басымы нормадан югарырак. Ул төркемеш бағанасын 756 мм тәшкил итә. Җил төньяктан секундына 8 метрга кадәр якын. Дымлылык 29%. Җирнең магнит кыры тотрыксыз. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студиядә мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.